Оренбур қаласында яшәүсе кадерле тормыш иптәшем, атайыбыз, улыбыз, кияүбез Фидаил Гаяз улы Кылысбаевты 45 яшьлек юбилей менән кайнар котлайбыз дип язалар тормыш иптәше Нурзидә Әхмәт Сафагызы, кызыгыз Элиза һәм улыгыз Дамир, әсәегез, кайнагыз һәм тугандарыгыз. Юбилей менән тәбрикләйбез. Сәламәтлек теләп иң элек һәрбер көнең үтһен бәхет белән, яшә шатлыктарга төренеп. Якты кояш һәр сак юлдаш булһын, шатлык тоеп типһен йөрәгең. Авырлыктар һине урап үтһен, кабул булһын һәр бере теләгең. Фидаил Гаяз улы 1977 елның 12 мартында Янсура районы Абзан авылында Гаяз һәм ире Кылысбаевтар гаиләһендә беренче бала булып дөньяга килә. Абзан авылында беренче сыйныфты тамамлап, гаиләһе белән Оренбур каласына күчеп китәләр. 1992 елда 9 классты тамамлап, Оренбур каласының 41-нче ханлы һөнәрчелек училищесына укырга инә. 1996 елдан алып 1997 елларга тиклем армия сафларында хезмәт итә. Армиянан һуң Оренбур дәүләт университетының транспорт факультетын тамамлап, кулына диплом ала. Артабан яраткан һөнәре белән шөгыльләнә. 2002 елда Нурзидә Әхмәт Сафа кызы белән гаилә коралар. Быел бергә яшәүләренә 20 ел. Кыз һәм ул үстерәләр. Кызлары Элиза Оренбур дәүләт медицина университетында белем ала. Улдары Дамир 2 класс укучысы. Тормыш иптәшебез, атайыбыз бар өстендә игътибарлы, ягымлы, кайгыртусан, уңган, тырыш, булдыклы кеше, газиз кешебез. Һин безнең өчен ныклы терәк, акыллы кәңәш фатихаларың белән кәрәк дийләр улар. Гаиләһендә тугры һәм яраткан тормыш иптәше, атай, агай, кияү, езнәй, Фидаил Гаяз улын юбилей менән котлап, ихлас теләкләребезне җиткерәбез. Һин тормыш сынауларына бирешмәенчә, тормыш укмакларынан ныклы атлайһың. Ныклы сәламәтлек, озын гомер, бәхетләрнең сикһеҙен теләйбез һиңә. Һәр вакыт асык йөҙле, изге йөрәкле, кешелекле, рухлы булып кал. Акыллы кәңәштәрең, уңганлыгың менән өлгө булып тор. Яраткан гаиләгез, тугандарыгыз. Хөрмәтле юбиляр Фидаил Гаяз улы, ошо изге теләктәргә без дә кушылабыз. Йөрәгегездә яшәү дәрте һүнмәһен, йортыгызга кайгы, хәсрәт килмәһен. Киләсәктә лә абруйлы булып, якындарыгызның изгелеген күреп, кар канаттарда тормышка һөйенеп, озын-озак елдар гомер кисерегез. Һез яшәгән йортта һәр вакыт бүгенге ул матур тормыш кайнап торһын. Һезгә көздең серлелеген, кыштың аклыгын, яйдың сафлыгын, яздың дәртле булышын, киләсәктең яктыһын теләйбез. Балалар, тугандар уңыштарына һөйенеп, төренеп, бергә гаиләгез, тугандарыгыз белән матур тату гомерләр кисәргә ятһын. Хәзер яңгыраясак матур йырда фәкать һезнең өчен тәкъдим итеп тыңлагыз. Яшәүдәрдің белән рәхәтен, саф хисләрен һаклай белгәндәргә Ходай услап бирә бәхетте. Мөхәббәтле кеше бәхетле ул, аяныслы була гомергә. Картлык көндә якын янә бергә, етәкләшеп бергә йөрергә. Еңел табылардан аклай булсак та күнмәһен. Безнең гаиләне насар һүҙәр берүк бүлмәһен. Мөхәббәтле кеше бәхетле ул, таяныслы була гомергә. Картлык көндә якын янә бергә, етәкләшеп бергә йөрергә. Мөхәббәтле кеше бәхетле ул,
Біздің жүректерді құрышқан хистер сәске ақын ені елқайын тегіп қатлық қына тегеді ғұмыр бірін